Бүген 29 ноябрь җомга көн һәм эфирда атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Узган көннәр яңалыклары белән иҗат төркеме һәм мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Үзара салым үзебез өчен референдум акчаларын җыюның мөһимлеген халык менә шулай аңлады инде. 1 декабрь, ягъни бу атнаның якшәмбе көнендә Саба шәһәр җирлегендә үзара салым кертү буенча референдум узачак. Район күләмендә һәр җирлектә дә күрсәтеп сөйләрлек эшләр бехисап. Халык акчаларына юллар салына, зиратлар сөкләндерелә, су үткәргечләр яңартыла, урамнар яктыртыла. Хәбәрчебез Раила Галявина Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расый Хасанов белән 2019 ел өчен җыелган акчаларның максатчан тотылышын күзәтеп кайтты. Быел референдум акчаларына иң күләмле эш үзәк урамда билгесез солдат һәйкәле тирәсендә алып барыла. Ул җиңүнең 75 еллык тантанасына дип әзерләнә. Пьедестал күтәрү һәм җир өлешләрен брусчаткалау җирле бюджет хисабына алып барылса, 3 метрлы солдатсыны бронзадан үзара салым кертемнәре хисабына ясала. Закир Йосипов урамы буенча алып барыла торган зур төзекләндерү эшләрендә сабаллар шатланып кабул итте. Хәзер монда яңгыр сулары өчен лотоклар салына, электр линиясы, кабельләрне яңа технологияләр буенча җир асты юллары аша үткәрү эшләре төгәлләнде. Сабаның Гали Закиров урамында җәй буена гөрләгән юл салу эшләре инде тәмамланды. Бу урында җәяүлеләр өчен 300 метрлап брусчаткалы тротуар ясалды, басма күпер күтәрелде. Бикет Октябрь урамнарын тоташтыручы бу тыкрык моңа кадәр җир хәлендә генә юл булып торса, быел аңа менә шулай вак таш түшәлә. Тигез өслектән хәзер җәяүлегә дә, машина йөртүчеләргә дә хәрәкәт итү бик уңайлы. Биредән ерак түгел Ерганак тыкрыгында яшәүчеләрне гомумән дә бәхет баскан. 5 хуҗалыклы бу урамның кешеләре елның яз-көз айларында юлсызлыктан тәмам җәфа чигеп яши. Быел Балтач районы юл төзүчеләре биредә юлны да карый, елга аркылы күперне дә сала. Урамына 400 метр шушавражның бу башыннан теге башына кадәр щебенкада түшәлде. Аннары күпер дә ясалды. Кырыйында инде җәяүлеләр өчен үзегез күрәсез, тоже референдум акчасына алдагы елларда басма да ясалган инде. Бәхрәм Касыймов Ерганак урамында 2005 елдан бирле яши. Алар гаиләсеннән 4 кеше үзара салым түли. Күпме еллар буена интегеп шушы чокырда шушындай труба салып ятадыр. Менә шушындай 200. Вот. Таш айларында. Салмасаң җиргә алып булмыйдыр, шарт алмыйдыр. Яз айлары җитә, ташулар була, пожарнылар да кыра алмый, скорлар да кыра алмыйдыр. Вот. Ә быел Аллага шөкер белән бөтенесе булды. Саба буйлап ары киткәч, менә бу мәктәп урамы адресы белән теркәлгән тыкрыкка да быел таш түшәлә. Монда яшәүче 2 хуҗалыкның капка төпләренә хәтле яхшы юл килә хәзер. Техническая һәм игенче урамнарын тоташтыручы тыкрыктан да быелдан башлап машина йөртүчеләр зар-моңсыз гына үтеп китәчәкләр. Байлар сабасы буенча 2019 елда үзара салым акчасына булай каралган юллар 2 чакрымга җыела. 2020 ел өчен үзара салым акчаларын җыю буенча референдум быелның 1 декабрендә узачак. Саба шәһәр җирлеге буенча 6700 кешедән 300 сум акчаны җыеп аларга кирәк булачак. Халыктан җыелган сумма 2 миллион 100 мең сумны тәшкил итәргә тиеш. Аңа 4/1 исәбе белән хөкүмәт субсидиясында кушкач 10 миллионнан артык акча җирлектәге эшләр өчен казнада торачак. Барлык Саба халкын һәм Урта Саба халкын, гомумән район халкын шушы сходларда, авылларда ул сход булып бара. Шәмәрдән Сабада референдум булып, Сабада 1 декабрь көнне Саба халкын һәм Урта Саба халкын чакырып калам шушы референдумда актив катнашуыгызны теләп калыр идем. Яңа елда башкарыласы эшләр планы да инде бүгеннән билгеле. Күз уңында 3 балалы гаиләләргә бирелгән җир мәйданында ут, су, юллар, коммуникация эшләрен проектлаштыру, Сабаның әйләнгеч юлында тротуарга төшү-менү уңайлыклары булдыру кебек чаралар тора. Россия кораллы көчләрендә Теләче һәм Саба районнарыннан бүгенге көндә 120дән артык егет хезмәт итә. Алар төрле хәрби частьләрдә илебезне саклый. Кичә тагын 18 егетебез юлга кузгалды. Иртәнге сәгать 5, әле бу вакытта урамда бернинди хәрәкәт булырга тиеш түгел, әмма район үзәгендәге хәрби комиссариат бинасы каршында бер төркем халык. Әти-әни, дус, туган тумача үзләренең кадерле балаларын, улларын армиягә зата. Бина эчендә исә гражданлык бурычларын үтәргә, сәфәргә кузгалырга 18 егет көтә. Аларга Саба һәм Теләче районнары җитәкчелеге хәерле юллар теләде, киңәшләрен бирде. Бөтен район җитәкчелеге исеменнән уңышлар, күбегез
Шушы өзінің шефлық честларына кетесіз ола берсе. Екі чест Подмосковье, да, бір чест өзінің Мариэлда ешқаралада. Шундар егерсіз деп ойлаймыз. Бұра сынатмағыз, туғандарыңыз, яқындарыңыз күті. Бір нәрседен айтылғанша қорқмағыз. Оңышылар сізге. Сізге зор рахмет. Айтырып, ушундай духта тәрбиеленгенсіз. Армияға бару бүгінгі күнде біліп тұрасыз. Престиж деп айтыра керек үрші әйткенде. Қазір енді мына ішкі арнашлар бойынша да армия сұрғылар көп жерде сіз енді дұрыс жол сайлағансыз. Спорт білен дос болып армияға барғаштында әттерін ұнатмайша хатлар жазғанда шалтыратып, яқындарының хәлләрін біліп, алар енді күтәләр. Хәйр фатихаларын мөселман һәм православие диннәре вәкилләре дә бирде. Хәрби комиссариат җитәкчесе Фәнис Закиров та үз чиратында үгет насихатларын ирештерде. Шөкер, хәрби частьләрдән Саба һәм Теләче егетләре турында яхшы әзерлекле булулары турында сөенечле хәбәрләр генә килеп тора. Хезмәт итү вакыты 1 ел. Әти-әниләр белән хәл белешеп торырга телефоннан аралашу мөмкинлеге бар. Ялларда атнага бер тапкыр сөйләшү өчен армия хезмәтендәге егеткә һәм аның әти-әнисенә телефон симкалары бирелә. Инде менә егетләрнең китәр минутлары да җитте. Әти-әниләр туганнары улларын кысып-кысып кочаклый. Һәркемнең күңеле урыныннан кузгалган. Алда 1 ел гаиләдән аерылып тору, чит җирләрдә яшәү көтә. Һәр ике яктан да хәзер зур сабырлык сорала. Егетләргә исән-сау әйләнеп кайтырга язсын. Шушы көннәрдә армиягә баручы егетләр арасында хәрби гамәли спорт төрләре буенча Теләчедә республика күләм спартакиада узды. Руководитель парада, начальник отдела патриотического воспитания и спорта Бойко Дмитрий. Здравствуйте, участники спартакиады! Үзара көч сынашу өчен республиканың төрле районнарыннан 14 муниципаль команда составында 140 катнашучы килде. Алар хәрби күнекмәләрне белү дәрәҗәләрен күрсәтте. Гер күтәрү, Калашников автоматын сүтеп җыю, патрон урнаштыру, йөгерү, противогаз кию кебек ярышларда бәйге тоттылар. Быелгы спартакиаданың төп үзенчәлеге электрон автоматлардан электрон мишеннәргә ату ярышы булды. Оештыручылар сүзләренә караганда, бу егетләрнең куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан да эшләнгән. Шулай ук нәтиҗә ясауны да күпкә җиңеләйтә. Командалар авыр техника иярләүдә дә көч сынашты. Спартакиадада катнашкан егетләрнең күбесе тиздән армия сафларына китә. Татарстан буенча көзге чакырылышта 3500 егет ил каршындагы гражданлык бурычын үтәргә юл алачак. Шул исәптән 40тан артык егет Саба һәм Теләче районнарыннан. Елның иң матур бәйрәмнәренең берсе әниләр көне. Саба аграр көллияте быел кунакка студентларның әниләрен дәште. 9 яки 11 сыныпны тәмамлагач, күпләр өчен күңелле студент тормышы башлана. Әти-әнидән башка тормышка беренче мөстәкыйль адымнар ясала. Саба аграр көллияте коллективы быел бәйрәмгә айрыша зурлап әзерләнгән иде. Иң элек һәр төркемнең әти-әниләре өчен җыелыш үткәрелде. Балаларның өлгереше, биредәге уку тәртипләре белән таныштылар. Көллиятта уку һәм тәрбия процессы нык үрелеп баргач, әти-әниләрнең балалары өчен дә күңелләре тыныч. Ничегрәк сезгә уку? Бу биредә уку өчен тыныч, якын уку. Сабада Казанга чыгарып җибәрде, тынычрак, тыныч. Саба аграр көллиятендә студентларны үзешчән сәнгатькә җәлеп итү буенча да максатчан эш алып барыла. Әниләр көне уңаеннан оештырылган концертта исә студентлар иң яхшы чыгышларны гына тәкъдим иттеләр. Көллият директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов үзенең чыгышында көллият тормышы, студентларның яшәеше, укуы, проблемаларның ничек чишелеше белән дә таныштырды. Башка районнардан килгән студентлар үзләренең кадерле кешеләре белән күрешү шатлыгында кичерделәр. Монда укыгач теге бер атна укыйбыз бит инде, теге суббота гына кайтабыз, и сагындыра, дөрестән дә кайтасы килә, ләкин монда дуслар бар. Әйбәт. Безнең концерт үзебезнең группабыз, биюләр, җырлаулар, мәсәлән, безнең Ранил дигән егет үзебезнең группада бик әйбәтләп итеп җырлый, матур итеп. Ул бүген җырлый инде. Кызлар безнең группада биюләр, бик әйбәтләп итеп. Мәсәлән, үзебезнең выступлениедә үзебездә биедек, бик матур итеп. Ел сайын әниләр бәйрәменә бик кат итеп, көчле итеп әзерләнәбез. Әниләр бәйрәме инде бер генә тапкыр була ел дәврендә. Ул бер
en zor bayramlarının birisi deb sanılmayanlarını şunun için әниләр bayramına бик күшейтеп әзерләнәбез. Сәхнәдә әниләргә багышланган иң матур җырлар, шигырьләр яңгырады. Әниләр өчен биючеләр үзләренең бар осталыкларын күрсәттеләр. Бәйрәмнән алган җылы хисләр студентлар һәм әти-әниләр күңелендә озак сакланыр. 22 ноябрь көнне райондашыбыз Гомәрҗан Исмәгыйлов 90 яшын билгеләде. Бәхетле юбилярны бу көндә балалары, оныклары һәм район җитәкчеләре тәбрикләде. 90 яшь ул әти бик күп түгел. Тырыш әйдә, 100гә җитәргә. Язсын 100гә җитеп шатлык белән бергә матур гомер итәргә. 90 яшына каршы алу һәр кемгә тәтемей. Бу яктан Гомәрҗан бабай бик бәхетле. Сабабаш авылында туып, гомер буе шунда яшәсә дә, туган көнен байлар сабасындагы кызы Әклимә, кияве Васыл гаиләсендә уздыра. Итекче семьясында туып үскәннәр әти яшьтән итек басып, жын төтеп, буе җитмәсә урындыкка басып шайтып жын төттем дип сөйләде. Ул уста итекче иде. Әле ул пенсияга чыкканча безне гел итекләр басып сөендереп торды. Соң без аны үзебезгә кайттык монда сабага. Безнең Әклимәнең медсестраның сәләтләре, образованиелары булган сәбәпле бабайның операцияннан соң шофларын обработ итеп, массажлар ясап, хайран гына оякка бастырдык без аны. Хәзер менә Хадул белән йөринде ул. Моңар хәлек саба башта торды инде. Шәшәк бәйләмнәре, затлы бүләкләр, ихлас теләкләр барысы да юбиляр өчен. Җитәкчеләрнең тәбрикләү сүзен Гомәрҗан бабай теләп кабул итте. Армия хезмәтеннән соң Саба электр станциясында, сөт комбинатында эшли, колхозда да хезмәт куя. 1965 елдан лаеклы ялга чыкканчы Саба урман хуҗалыгында шофер була. Васыл Гыйззәтуллин белән аралашканда юбилярның хатирәләре кабат яңарды. Ул чырларны әйтсәң инде хәзерге шикелле юллар юк. Аякта бутый. Яз көз инде ул үзе бер әҗәлие. Гомәрҗан абыйның машинасының һәр вакытта да төзек. Батмый торганы яшьләр батса да инде ул саба башта халык бик тырышы, бау белән истереп менгерәләр, истереп кайталар инде. Менә шул еллардан бирле беләм инде мин аны. Мотор итеп эшләде. Биш бала, 12 ынық, 2 ынықшығы барсы да янәшәдә. Тик 60 ел бергә гомер кичергән тормыш иптәше Факиха апагына бакыйлыкка күчкән. Әтинең бу яшькә җитүендә әнинең яхшы тәрбиясе, хөрмәте, мәхәббәте дә сәбәпче ди балалары. Яра тормышымдан карагат барды. Балаларым исән саулар, бер ябагатым гына вафат булып, мине кылдырып китте. Шул. Эшләгән вакытта мактала, грамоталарга ия була юбиляр. Авылдашлары, туганнары да аны тыныч холыклы, сабыр, төпле фикерле булган өчен хөрмәт итә. Сау сәламәт булсыннар, исән сау эшләсеннәр, исән сау йөрсеннәр. Балаларын исән сау үстереп, балаларының игелеген күреп, балалары белән бергә балалары тәрбиясендә яшәргә насип булсын. Һәр баласы өчен борчылып, алар турында уйлап яши. Исәбе аяклары савыгып беткәч, туган авылы Сабабашка кайту. Яулаштау авылында яшәүче Ризванова Фәхимә Хәбибрахман кызы 25 ноябрь көнне 95 яшьлек юбилейын каршы алды. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Фәхимә әби Яулаштау авылында иң мөхтәрәм кеше. Аның гомере хезмәттә үтә. Ул озак еллар Калинин исемендәге колхозда төрле эшләрдә эшләп лаеклы ялга чыккан. Аллага шөкер. Тормышым ирбидә торганнан ниякта быякта калдым. 20-25 ел булды дигәнне. Шушы балалар карамагына калдым. Балаларым Мин әйбәт булды, Аллага шөкер. Малайым әйбәт, кинем әйбәт, шуңа күрә озын яшәдем. Бик әйбәт булдылар, тырыштылар. Яман сүздә тормадык. Менә безнең авылдан сорасагызда бөтен авыл әйтер, семьябызның тормышын Аллага шөкер тордык. Авыртсам килинем бар, дарунап кайтып та казап тора. Малайым акыллы, Аллага шөкер. Әллә малайым акыллы, әллә килинем акыллы, әллә икесе дә акыллы. Миңа икесе дә бер. Шулай итеп яшәдек. Рәхәт яшәдек, Аллага шөкер. Рәхәт яшәдек. Әйбәт яшәдек. Сүз тын белән тормагач әйбәт була.
bir-birimizге кеңеш итеп, шайтып тордык. Күршеләрем белән дә бик әйбәт күршеләрем. Бер вакытта азапланмас, миннән бер авыз сүзем дә чыкмады. Кешегә биләмгә йөри белмәдем, кешегә нитеп нитмәдем. Капкасына чыгып утырсам утырдым, минем җаныма килеп утырдылар. Әйбәт яшәдем күршеләрем белән дә, үлгән карчыклар белән бөтенесе белән әйбәт яшәдем. Бер вакытта бер яманламас мине. Юбиляр тыл һәм хезмәт ветераны, ана доны ордены кавалеры. 9 бала үстергән, бүген 6-сы исән сау. Барысы да үз тормышлары белән яши. Ак әбинең улы йөрәгендә 31 ынык һәм 23 ынык да урын бар. Бу йортка килен булып төшкәнемә май аенда 39 ел булды. Менә без 39 ел буе бергә килешеп, дус тату булып яшибез. Иптәшемнең 5 кыз туганы бар, алар белән бер туганнар шикелле. Һәм әни белән инде мин үземнең икенче әни шикелле бер-беребезне аңлап бер сүздән бергә менә шулай матур итеп гомер итәбез. Аны шын күңелемнән мин менә бүгенге юбилейе, туган көне белән котлыйм. Саулык сәламәтлектә менә шулай алга таба тагын озын-узак барыбыз бергә яшәргә язсын дип теләп калам. Фәхимә әби котларга килгән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Котдусов, Яулаштау авылы җирлеге башлыгы Ринат Нуриев һәм башка кунаклар белән бик теләп аралашты. Казанда республика күләм нечкәбил ана булу матурлык һәм гаилә күркәмлеге конкурсы финалы узды. Татарстан Республикасы президенты яклавы астында 2004 елдан бирле үткәрелүче мәртәбәле бәйгедә республикабызның иң гүзәл, иң булган 12 хатын-кызы катнашты. Алар арасында райондашыбыз танылган табибә, гинеколог Рухсора ханым Худайбердиева да бәйге тотты. Аның финалда булган чыгышын тулысы белән сезнең хозурга да җиткерәбез. Республика президенты яклавы астында оештырылучы нечкәбил конкурсы быел 15-нче мәртәбә үтте. Аның юбилей елындагы финал өлешендә 12 нечкәбил катнашты. Алар арасында байлар сабасыннан табибә Худайбердиева Рухсора Саид кызы да бар иде. Казанның Ленин исемендәге мәдәният сараенда үткән республика конкурсының финал өлешендә барлык катнашучылар да алтын нечкәбил дип игълан ителде. Это приказ поступил через Минздрав, больницу отправили, мне предлагали, я согласилась. И с семьей посоветовались, все согласны, мы начали подготовиться к конкурсу. Моннан 20 еллык Камаловлар гаиләсе Таҗикстаннан байлар сабасына килеп урнаша. Гаиләдә 3 бала үсә. Алар таҗик, урыс һәм татар телләрендә иркен сөйләшәләр. Без Таҗикстаннан килеп, бик зур рәхмәтле Саба халкына, Саба районына монда килеп үзебезнең икенче илебезне таптык, икенче семья гаиләбезне таптык. Монда безнең дуслар, монда безнең әниләрнең, әтиләрнең, минем коллегалар, без аларга бөтенесенә зур рәхмәтле. Поздравляю всех матерей с Днем Матери. Желаю крепкого здоровья, счастья семейного. Бу конкурс безнең җәй көне үк старт алган иде. Аның башта ярым финал үткәрелә. Ярым финалда безнең республикадан 50-гә якын гаилә катнашты һәм шуларның 12-се генә финалга үтте. Шулар арасында безнең Рухсора Саидовна да бар иде. Һәм алар инде менә бүген лаеклы итеп чыгыш ясадылар сәхнәдә. Алтын нечкәбил дип аталган исемгә лаек булган Саба табибәсе Рухсора Саид кызы Худайбердиева гаиләсенең чыгышын без телевизор караучыларга тулысынча тәкъдим итәбез. Есть выражение «дом там, где твоя семья». Так сложилось и в жизни Рухсоры и Абдукадира Камоловы-Худайбердиевых. 17 лет назад они обрели свою вторую родину – Татарстан. Переехав с маленькими детьми из Таджикистана в богатые Сабы, супруги поддерживали друг друга, обустраивали свою жизнь на новом месте. Помогали соседи, родственники и друзья. Только так получилось преодолеть все трудности и добиться успехов. Сегодня семью Камоловых-Худайбердиевых уважают на Сабинской земле, а имя акушера-гинеколога Рухсоры Саидовны знают тысячи женщин, которым она помогла познать радость материнства. Камоловы-Худайбердиевы, поселок городского типа «Богатые Сабы». Встречаем! Таджикистан
дом. Мне каждый вечер снится сон, как будто снова где-то в нем гуляю жарким летним днем. Во всем величии звезда с родных небес манит меня, и тихой песней на заре я вспоминаю о тебе. Покинулся историческую родину Таджикистан. Отчаяние, безденежье и забота о двух детях вынудило искать счастье в чужой стране. С двумя маленькими детьми, с трудом говорящими только на таджикском. Впереди их ждала неизвестность и совсем другая жизнь. Когда мы уезжаем в Таджикистан на месяц, и в конце этого месяца вернемся обратно, быстрее хотим домой. Ведь наша настоящая родина уже долгие годы – это наши Сабы, наш Татарстан. Восточной семье является хозяйкой в доме и женой главы семьи. Она же выполняет любую волю своего мужа. конечно, с моим мужем трудно поспорить. Мало того, что он любящий супруг и отличный семьянин, он еще большой человек, начальник судмедэкспертизы. Моя старшая сестра Мария на татарстанской земле выучила не только татарский, но еще русский, английский, персидский и турецкий языки и хочет стать корреспондентом National Geographic. Знаете, мой братишка Фаридун, средний сын в семье, и не отстает от нашей семьи, работает главным специалистом отдела молодежи и спорта, и уже большой человек наших собак. Руксоре Саидовне в Сабах и окрестностях особое отношение. Руксора Саидовна врач от Бога, мастер своего дела и невероятный талант медицины. Ежегодно под наблюдением Руксоры Саидовны рождается около 400 малышей. Под наблюдением Руксоры Саидовны около 16 тысяч женского населения Сабинского района. Земле мое святое волшебство, рождение цветка, вот таинство ее. И первый плач и смех детей, что в мире может быть прекраснее, что важнее. Agar terlusi dan azizam, tu robotu fayugul hapshonam, mani oshebe yoridjonam, tu tabrik sozam боинзум гашерам. Наше участие в этом конкурсе – это не только большое желание рассказать о нашей семье, но это еще большое признание нашей новой и удивительной родине, нашим Сабам. А я вообще родился здесь, поэтому считаю, что я считаю себя настоящим татарином, и мама с папой совсем не против.
1 декабрьдә үтәчәк референдумда барыгызны да катнашырга чакырабыз. Сайлау участоклары иртәнге сәгать 7-дән кичке 20 сәгатькә кадәр эшләячәк. Одна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Алдагы көннәр бары яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Хәзер файдалы мәгълүмат реклама чыгарылышы, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында кабат очрашырбыз.